Dostlar, Min Avulda Qalan proyekti ул яшьләрнең авылга кайтып яшәүе өчен эшләнелә торган проект. Илназ, әйтегез әле, менә Наласа авылында яшьләр кайтып яшәсен һәм эшләсен өчен нинди шартларыгыз бар? Уңай шартлар. Уңай шартлар. Башлыгын шуннан мин шушында килеп тора башлаганга 2 генә ел. Бу үйләр инде ул жыл фонд салынган үйләр һәм инде безнең агрофирмага арендага берилеп, шул яшь специалистларга торыр өчен, тормыштар өчен төзелгән үйләр бу. Син каян килдең? Мин үзем шушы районныкы, Үрнәк авылыннан мен, Үрнәк поселогыннан. Шушында эшли башлагач, Арчада тора идек без, хатын да миндә. Шуннан соң инде менә әйтәмеш, Үй бирәбез дигәч? Бирәбез дигәч, сүз дә юк. Ризалаштык, шунда килеп тора башладык инде. Шушында эшлибез, хатын да шушында эшли, үзем дә шушында. Инде хатын 6 ел эшли башлаган, миңа 5 ел. Мин мал табибы, хатын инде главный экономист, икътисадчы буладыр татарча. Менә бу үйне сезгә инвесторлар бирде, шулай бит? Ул үй сезнеке булачакмы яңадан, яисә һәр вакытта да инвесторларны кулып каламы? Менә ул мәсьәләсе, конечно, азрак четереклерәк, но аның өстендә эшләр дип әйтик, безгә инде шандралар 5 ел эшләгәннән соң, шул үзебезгә калдырабыз дип өмет итәләр инде. Шулай өметләнеп торабыз. Сезнең эшегез нинди, кайсы урында, кем булып эшлисез? Мин фирмада эшлим, Бужада мин, Бужа отделениесендә. Мин мал табибыда һәм ясалма орлыкландыручы технологиядә инде икешне бергә алып барам. Эшлибез, зарламыйбыз, әйбәт. Илназ, без хәзер кайда? Әйдәгез, туграк сөйләгез әле безгә. Бу минем непосредственно эш урыны. Бу икенче агрофирмасының Бужа отделениесе. Шунда эшлим мин хәзер 4 елдан артык. Нәрсә әйтим, монда безнең буын өскендә 810 баш хайван бар, реттерлек. Шуның 306-сы буын өскендә савым сыйыры. Калганнары кичкенәләр, подростковыйлар, симер тугызлары. Шул менә хәзер без сезнең белән иң кичкенә вак бузаулар янында дип әйтергә кирәк. Монда инде бузаулаганнан соң анасыннан аерып шушында төшерелә бузаулар. Шушында инде төшертелеп, тәрбияләнеп, 3 айга хәтлек апайлар шуларны карап, үстереп, теге якка инде заращивание начать итә дип әйтергә кирәк. Сезнең тормыш иптәшегез дә әлеге авылда яши, эшли, шулай бит? Шунда ук, шунда ук. Әйдә, аның белән дә танышып чыгыйк, шулай бит? Идек, көтеп тора, пожалуйста, рәхим итегез. Миләүшә, син монда кем булып эшлисең авылда? Исәмсез, мин үзебездәге агрофирма икенче хуҗалыгында экономист булып эшлим. Моңа кадәр кайда яшәдегез? Минем әти-әниләрем белән без Арчада тора идек. Кияүгә чыккач, ирем белән башта тоже квартирада тордык без Арчада. Шуннан хуҗалык безгә аренда нигезендә шушы йортны тәкъдим иткәч, без Наласага күчеп кайттык. Шәһәргә күчеп китү варианты юк идеме ул вакытта? Бар иде, мин шул Татар дәүләт аграр университетында 5 ел укып бетереп, специалист булып кайтып урнаштык. Менә Миланда үзенең сүзен әйтә әле безгә. Садикка йөри кызыгыз, шулай бит? Садик, мәктәп ничек сезнең монда, бармы, еракмы? Әйе, Милана, Аллага шөкер, 2 яшьтән безне уже диссертка урнаштырдылар. Яңа балалар. Мәктәптә бар? Мәктәптә бармы сездә? Әйе, яңа балалар бакчасы салып чыктылар инде кызым. Матурмы? Барлык условиялары булган. Әйе, балалар бакчасы бик матур, бик теләп йөри. Менә без Аллага шөкер 2 елдан йөрибез инде. Шартлар әйбәт, һәм Наласаның үзендә ул, шулай бит? Әйе, Наласаның үзендә, күрше урамда. Яшерин батырын булмаса, Миләүшә, әйтәле шуны, авылда эш хакы, хезмәт хакы ничегрәк? Менә яшьләр өчен җитәрлекме? Хезмәт хакыннан без зарламыйбыз. Аллага шөкер, иң мөһиме дип саныйм мин вакытында биреп барулары. Вакытында һәр вакыттагы хезмәт хакыбызны алып барабыз. Барысы да җитә, Аллага шөкер. Милана, син ничә яшь әле? 3. Ага, син садикка йөрисеңме соң? Ие. Син авылда яшәүсең ашыймы? Ие. Шәһәрдә яшәр идеңме соң? Ие. Төгәл җавап бир әле, без монда шаярга дип килмәдек. Син шәһәрдә яшәр идеңме, или авылда яшәр идеңме? Ие. Икесендә дә яшәр идең димәгеме? Сезнең ничә атыгыз бар? 3. Исемнәре ничек? Тисәнисе, тисә. Исемнәре юк. Бар, әйтмисең.
Ярар. Син ничек бүген саекта түгел? Лойда шел. Милана, сиңа шундый матур җавапларың өчен зур рәхмәт. Мен тагын безгә шул сиңа тагын кунакка кайтып шулай синнән интервьюлар алырбыз әле, яме? Ярар. Ярар, пока, яме. Милана, бар әнине чакырып килә. Монда 2 көнлек бозау бар, әйме аны ачып яратырга ярыймы? Ну, мен булганда ярый, булай кешене кертмибез бу инде. Бу инде безнең действительно өченче көнгә бозау, язылып куя, шул сайгына примитивно гына бер нәрсә юк. Кене анасы танамыгызмы, качкылып куя миннән соң, караучылып куя, мин язып бирәм. Язып биткән бозау, тана бозау. Бер ширапа сигрәнекә. Тана бозау менә безнең инде киләчәктә гат тана булып үсеп, Күп итеп сөт биреп дип ышанабыз. Яңадан бозлатып, бозаулатып, яңадан шуннан сөт савырга дип. Хайваннар только племенной, ансы инде бик тавырлыгы белән эшлибез. Үзем каплатучы да, вет врачы да үзем булгач, инде бөтенесенең турында информациясы, туган көне, чыккан көне бөтенесе ансы инде миндә. Шушындай әллә нәрсә комплекслар юк бездә, электрдән калган. Үзебез шавылша. Авылша электрдән калган фермалар, шуны төзекләндереп, ясап, быяп шулай итеп торасың. Менә минем сүзләр түгел, бу Илназның сүзләре. Авыл шушы була инде диде, фермага килеп күргән. Өйдә яту түгел инде, әйме? Өйдә яту түгел, ферма шушылай була, инде пешәнедә, саламы да, яшерлек монда бер әйбер дә юк. Монда ну, кеше кертергә тырышмыйбыз, монда инде сезнең белән генә качып кына кеше күрмәгәндә кешегә сөйләмибез моны. Кешегә сөйләмибез. Менә без инде күреп торабыз, сезнең атларыгыз бар. Бу атларны нишләтәсез? Каян аласыз? Кая илтәсез? Дөресен әйткәндә әле алдым гына, әле бер инде планнар төзелмәгән. Атлар инде күрәсең нәселдәндер. Минем 2 бабайда атчылар булганнар, атлар тотканнар, капуш чырында инде өйләрендә һәрвакыт атлар ие. Әлдә хәтерлим, ул ак биясе бар ие, Мөбарәк бабайның. Шуның арканга төшкәндә мин узып алып төшә, менгәндә алып менәр ие. Шуннан соң инде үзебезнең өйдә һәрвакыт ат булды, ат яттыкты. Ат җигеп, әллә тота ие, урманда эшләгәндә һәрвакыт ат җигеп йөри урманга. Шул нәселдәндер инде, барыбер авылда торгач, нәрсәдә булса эшлисе килә, мал-туар белән кызыксынгач, эшендә шул булгач. Шуннан инде сарай төзергә озаграк, чыгымы күбрәк, шуңа инде әйтәм, тукта кардыгына төзеп, бер-ике ат алып, шул үзем өчен карарбыз әле, үстерәсе бар, ашатасы бар. Кая урнаштырасын уйламаган. Табылыр, уйларбыз бер нәрсә. Планнар яңадан уйлап бетербез дигән әйме. Менә Милана безгә секрет белән генә әйтте, сер итеп кенә, әтисе, әнисе һәм балалары диде шулаймы? Нәкъ шулай. Ну, анда әтисе юк, конечно, алар бөтенесе бияләр. Ну, шулай дип уйлыйбыз инде. Аңа ул кызык, ул да кызыксына. Биясе бар, тайы бар, һәм тагын бер Талтарашка дип әйтим, яшәрнең тагын бер тайы бар. Менә безнең бит инде проектыбыз Мин авылда калам дип атала. Миләүшә, яшьләр өчен эшләнелә торган проект, авылларыбыз яшәсен өчен һәм яшьләр шәһәрләрдән кире авылларга кайтсын өчен. Наласа авылына әгәр яшьләр кайтабыз дип әйтәләр икән, монда эшләргә эш бармы? Менә хезмәт хакы алып эшли торган дип әйтү. Менә бакча, ферни, сарай гына түгел, маллар гына түгел, менә башка эштә бармы сездә? Бар, безнең хуҗалык зур. Бүгенге көндә 14 мең гектарга якын җире бар. 3200 баш мөгезле эре терлеге бар. Барлык специалистлар белән дә тәэмин итү ягында эшлибез. Ветеринарный врачлар, бүгенге көндә, например, ветеринарный врачлар, агроном, инженер кебек должностьларга бик теләп тагын яшь сотрудникларны алырлар иде. Бүгенге көндә бездә бик тәҗрибәле грамотный специалистлар эшлиләр бөтен отрасльдә дагы. Әгәр дә кызыксынып яшьләр кайтабыз дип әйткән чиракта, бик теләп өйрәтәчәкләр, вакытында тиешенчә хезмәт хакын түләячәкләр. Барлык условиялар да бар бездә. Күңел ачу, ничек бара менә? Концертлар, спектакльләрме? Ничектер кич белән дусларыгыз белән бергә җыелып утырасызмы сез? Ничек үткәрәсезме кичләрегезне дип әйтим, ял көннәрегезне бәлки? Эшләп кенә булмый бит инде. Ял көннәренә килгәндә без үзебез бик кунакчыл кеше, яратабыз дусларыбыз килгәнен, күбесенчә шушында үзебезгә чакырабыз. Мунчалар ягып, беседкаларда утырып, шашлыклар пешереп, шулайрак кына уздырабыз. Инде массовый чаралар дип алганда, мәсәлән, кинотеатрларга или берәр төрле ТЦларга барып бүләк итеп кайтырга дигәндә, без
Казанга Казанга? Казанда жүріп қайтамыз. Казанга районга концертка алып барайын хатын менен. Кишилер жылатып болса да концертлерге алып бара. Ну, пока мына ушу ковидный ситуация белән генә, конечно, күбесенчә безнең самоизоляция итәрәсендәрәк торырга тырышабыз инде без. Була булгач та инде, барыбер все-таки сакланмын дигән бит инде Ходай. Булай җәй көннәре әйе. Казаннарга җөреп, безгә кунаклар чакырып, шулай дип аралашып, күңелеңне яшәп ятабыз, Аллаһка шөкер.